Минем нәни достым, сәлем юлым сиңа. Мин сине күрергә шиксез шатмын. Узган дәрестә без синең белән күчмә кошлар турында сөйләштек. Бүген исә без дә кышлаучы кошларны санап китәрбез. Йә, әзерме син? Киттек. Бер кошка кызыгамын. Тәпие кызыл аның. Атлаган сайын баш ие. Гадәте кызык аның. Гүлдергү, гүлдергү, бигрәк шибәр. Кемдер бу? Гүр, гүлдергү, гүрләр күгәрчендер бу. Әйе, ул шундый аваз чыгарып сайрый. Тик гүрләп утыра. Әйдә, бергә әйтик әле. Күгәрчен гүрли. Афәрин, достым. Ә син беләсеңме? Күгәрчен юлны тиз таба белә торган кош. Моннан күп еллар элек радио, телеграф, поезд, самолетлар булмаганда хатларны күгәрчен ташыган. Тук, тук, тукыран, тукылдатып утыра. Агачтагы кортларны аша бетерәм. Әйе, бу тукыран тукылдап утыра. Без аны урман табибы дип атыйбыз. Әйдә бергә әйтик әле. Тукран, урман табибы. Менә шулай. Тукраннар барысы да агач куышында оялый. Һәм бер-берләрен томшыклары белән таныйлар. Әйе, тукылдауларыннан таныйлар. Ул агачтагы кортларны чүпли, урманны саклый. Карык каргалар тик каркылдап очалар. Ә менә бу карга, ала карга. Ала каргалар табигатьне чиста тотарга ярдәм итә. Үрдәк бәбкәләрен, чебиләрне дә ауларга мөмкиннәр. Әмма табигатькә зур файда китерәләр. Тыр, тургай. Таң ата бугай. Тургай, шыпшык, шырык. Тургайны без күчмә кош икәнен беләбез. Ә шыпшык һәр чак шыркылдап торучы кечкенә, җитез, тик тормас шук кош. Ул шыркылдый дибез. Бергәләп әйтик. Шыпшык, җитез кош. Түше кояш төсле сары кошны таныйсыңмы? Әйе, бу песнәк. Песнәк, кил тизрәк. Җыем сибәм сиңа әзрәк. Әйдә бергәләп кабатлыйбыз. Песнәкнең түше сары. Песнәкләр бик хәрәкәтчән, кечкенә кошлар. Аның томшыгы көчле. Томшыгы ярдәмендә ул агач кайрысыннан бөҗәкләр чүпли. Песнәк үлән ырлыгы, төрле җиләкләр белән туклана. Әйтик бергәләп. Песнәк бөҗәкләр чүпли, үлән ырлыгы белән туклана. Менә бу кошка игътибар ит әле. Аска карап тора. Ничек ягылып төшми ул? Аның томшыгы озын, конус сыман. Аяклары көчле, койрыгы кыска, туры. Бу үрмәләш. Үрмәләш озын, киң итеп аерылган бармаклары ярдәмендә агач кайрысында нык тора. Һәм кәүсә әйләнәсе ботаклар буенча аска, өскә җитез үрмәли. Оясын агач куышында кыра. Анда керү юлын балчык белән сылап куя. Әйдә бергәләп кабатлыйк. Үрмәләш агач кәүсәсе буйлап үрмәли. Җитез үрмәли. Булдырасың, достым. Ябалак. Зур күзле. Ыргак сыман томшыклы. Йомры башлы. Төнге йырткыч кош бу. Татарстанда ябалакның 12 түрі бар икән. Аларның күзләре зур, алга карый. Каурый капламы йомшак, күпереп тора. Бу ябалакларга тавышсыз гына очарга мөмкинлек бирә. Ябалаклар
бик яхшы ишетәләр. Ак карадан киенгән 1 минутта тик тормый. Бу саескан, дустым. Ул төрле ташлар, ялтыравыклы әйберләр дә чүпләргә ярата. Бөҗәкләр, үрмәкүчләр, суалчаннар белән туклана. Әйдә, дустым, хәзер бергәләп кабатлыйк әле. Саескан, бөҗәкләр, үрмәкүчләр белән туклана. Афәрин! Табигатыбыз төрле кошларга бик бай. Алар сайраулары, чыркылдаулары белән тирә-юнебезне бизәп торалар. Дустым, тәмле телле кешенең сөйләшүе кошларның моңлы сайравына тиң. Сөйләмең матур булсын. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.